Татарстан Дәүләт Советында Бердәм Россия фракциясе җитәкчесе Юрий Камалтынов муниципаль депутатларны сайлаучылар наказларына игътибарлырак булырга чакырды. Ул бу хакта Дәүләт Советында 2021 елның 1 ярты еллыгында сәяси партиянең эш нәтиҗәләре буенча матбугат конференциясендә белдерде. Барлыгы 10 утырыш үткәрелгән. Фракция әгъзалары Татарстан Дәүләт Советына 28 закон проекты керткән. Хисап чорында үз округларында һәм беркетелгән районнарда, шәһәрләрдә фракция әгъзалары тарафыннан 2684 кешене кабул иткәннәр. Төбәк иҗтимагый кабул итү бүлмәсенә 1113 кеше мөрәҗәгать иткән. Икенче ярты еллыкта бу саннар артыр дип көтелә. Бу алда торган сайлаулар белән бәйле. С августа месяца в рамках действующего законодательства будут принимать участие в мероприятиях по встрече с избирателями. Они не будут заниматься агитационной работой, потому что депутаты они не наделены таким правом. Но в рамках избирательной кампании это тоже важный элемент работы.